Быелгы турнирның махсус балаларга һәм яшүсмерләргә багышлануы очраклы түгел. Агымдагы ел Ульяновск өлкәсендә балалар спорты елы буларак игълан ителгән иде. Бүгенге турнирны оештыручы өлкәнең танылган көрәшче Фәнис Җаббаров үзе дә зур еллардан бирле татар көрәшенә балаларны җәлеп итәр өчен төрле чаралар оештыра. Шәһәр һәм авыл мәктәпләрендә көрәш буенча бәйгеләр уздыра. Ләкин милли көрәш буенча тренерларның җитмәве үзен нык сиздерә. Тренерларга килгәндә инде ул безнең иң больной урын. Чөнки тренерлар юк. Инде элекке, әгәр дә мастер булган кеше тренер була торган булса, хәзер ул законны алдылар, керттеләр только дипломированный педагогический образованиесе булган тренер гына эшли ала. 2014 елда татар көрәше Россиянең спорт төрләре реестрына кертелгән иде. Хәзер ул көрәшчеләргә яңа мөмкинлекләр ача. Төбәкләрдә көрәш буенча һәр төрле бәйгеләр уздырырга шартлар тудыра. Яшүсмерләр, конечно, рәтергә кирәк. Татар мен, безнең бит инде татар көрәше гомердән гомергә гел отличается бүтән борьбаларга караганда. Без школларда показательный выступлениелар белән җыри башладык. Инде моны 4-5 школны прошли. Бер Хикматуллин Тимур мастер спортаны керттек, укып бетерергә, чтобы инде ул дальнейшем татарча балаларны рәтсенечә. Соңгы елларда өлкәнең Чардаклы районы көрәшчеләр әзерләү буенча зур эш алып бара. Бүгенге турнир моны тагын бер кат дәлилләде. Төрле авырлыктагы категорияләрдә берничә Чардаклы егете призлы урыннар алды. Сабантуйларда батыр кылганым бар, бәрән алган идем. Первенство Россиядә вот недавно 3-нче урын алдым. Республиканский соревнованияларда күп раз побеждал. Ярышның нәтиҗәләренә килгәндә командалар арасында беренче һәм икенче урыннарны Ульяновск өлкәсе белән Татарстанның Әлмәт шәһәре командалары бүлеште. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.